Исәнмесез, кадерле тамашачылар. Бүтін дүния татар конгрессінің Башқұртстандағы вәкиллігі һәм Башқұртстан татарларының милли мәдәни автономиясы исеменнән шығып келуші Ихлас Балқыш тапшыруының яңа шығарылышын сезнең игътибарга тәкъдим итәбез. Бүгінгі қунағыбыз Башқұртстанның атказанган җырчысы, популяр артист, күпләрегезнең яраткан җырчысы Марат Шәйбаков. Хәерле көн, исәнмесез, Марат? Хәерле көн, Гөлшат, исәнмесез. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Хәлләрегез ничек кенә, Марат? Хәлләр, Аллага шөкер булай. Ян тәндә теге йөгерәбез, эшлибез дигәндәй. Аллага шөкер, сезнең белән күрешүгә дә бик шатмын. Инде менә беренче тапкыр сезнең белән күрешәм. Бүген бик матур, Алла бирсә, сезнең белән сөйләшүләр булыр дип ышанып каласы килә. Амин, әйе. Марат, мин сезгә күпмедер сораулар әзерләдем. Әлбәттә, без аларга җавап табырга тырышырбыз. Иң башта менә шушы бирәсем килгән сорауым, шушы пандемия аркасында килеп туган концертлар, куймау сезгә ничек тәэсир итте һәм бүгенге көндә җырчы Марат Шәйбаков нинди планнар һәм гомумән ничек яши? Шуннан да инде ул безгә генә түгел, инде ул бөтен халыкка кагылды бу пандемия, бу бик начар шир инде. Нәрсә белән шөгыльләнәбез инде? Эш күп инде ул эшләсәң. Теге монда шап минем инде теге стройка белән заниматься итәдерем. Шуның минем бик вакыт күбәйде бит инде менә үй белән заниматься итәргә. Шуның аркылы менә шуның белән эшләдем. Яз буе, җәй буе, шуңа күрә тегендә монда шабып инде концертларга килгәндә тамашачылар да сагындырды. Концертлар куясы килә. Ну халыкларга да, тамашачыларга да инде бик зур рәхмәтләрне әйтәсе килә инде. Шулай ширләргә, бу ширләр инде җиңел генә үтеп китсен дигән теләкләрдә калам үземнең тамашачыларыма. Бүгенге көндә иң актуаль теләк шушы. Иң актуаль бик чынлап та бик куркыныч инде, карап торсам бик куркыныч шир. Ходаем сакласын инде. Шулай, дөрес. Исәнлек, иминлек булсын, иң мөһиме. Хәзер шушы бигрәк актуаль булды. Хәзер шуны аңлыйбыз. Марат, менә мин бәлки ялгышамдыр, сез мин төзәтерсез. Миңа калса, менә сезнең соңгы 2-3 елыгыз бигрәк тә Марат Шәйбаков бренды дигәндә популярлашып китте кебек. Шул дөресме ул? Дөрестер дип уйлыйм, дөрес. Мин инде ничектер элегрәк инде клипларга да бик ис китмидер. Соңгы менә шушы елларда мин берничә яхшы репертуар, иске җырымны менә Зифа Панакаева иҗат иткән Ашык араны үзәргә дигән җырымны мин ничектер мин аны элек җырлаган менә Ихлас җыр театры вакытында минем шунда менә теге Себергә бардык та инде Кастрольгә бер авызыйгда утырганда инде бу авызый шушы җырны җырлый минем менә шу Ашык үзәргә араны. Шуннан безнең ведущий малай инде Казанныкы, мин бу җырны ди бот матур җыр ди, мин бу җырны үземә алам ди. Мәйтәм бу бит минем җыр. И шуннан чыкты башка килдем идем. Туктар, мин бу бит әле халык табында җырлап утыргач, значит бу дәвамлы җыр. Әле мин бит ул вакытта инде теге раскрутка фәлән бик югый бит инде легрәк инде. Шуннан мин бу җырны полностью яңартым да, клип төшердем, Казанга барып клип төшердем. И бөтен менә кайда телевидение, ТМТV, Туган тел, кайда Майдан бөтен җиргә бирдем. И кинәт кенә шушы җыр ничектер күтәрелеп китте. Уже элегрәк инде Казанда мине бик белмәйләр. Шушы җыр аркылы инде халыклар менә Инстаграмга подписать яза башладылар. Шулай ниндидер нәрсәдер уянып китте инде шушы җыр аша инде. Һәм сезнең дә күзләрегез ачылган кебек булгандыр. Бу бит яңа сулыш. Яңа ничектер, шундай хәрәкәт кирип китте инде. Үзем дә шулай тегендә чабам, булай чабам. Аннан менә шушы Болгар премия лауреатын алдым бит инде. Онда чакыра башлагалар, концертларга чакыра башлагалар. Шундай менә шу нәрсәдер булып китте инде. Аннан инде тагы менә берничә клип төшердем мин. Риваль Хисмәтуллинның җырына. Шуннан менә Айдар Тимербаев дигән бик популяр композитор белән танышып, аның җырына клиплар төшердем. Шуңа күрә менә Аллага шөкер инде. Эшлибез шулай. Менә алайсаң, тамашачылар бәлки сез Ашыкма үзәргә аран дигән җырның клипын карап үтәрсез.
Жыйыныдың китерге яшьләрең күзеңдә мин генә түгел бит әрнисең үзеңдә әлегә варалар бер генә адым бит син минем яшьлектән яраткан ярым бит араны үзәргә эзләмә юлларын булса да башкалар алар мин булмамын мин булмаслар алар минем күк яратмас üzülгән аралар яңадан ялганмас шулай кирәк дисәң бушлашып китәрбез син мине мин сине бәхетсез итәрбез ят ярлар янында сагынып саргайып üzülүп ялганып гомерләр үтәрбез араны үзәргә эзләмә юлларын булса да башкалар алар мин булмамын мин булмаслар алар минем күк яратмас üzülгән аралар яңадан ялганмас Без аерылышырга булдык. Мәхәббәт үтте бугай. Yılama yılıysan Sin şulay tiledin Min birgen bəxtinin Qaderin bilmedin Dünyada yarlar köp Sina da mina da Sin bulmaz ul mina Ul bulmaz Саклаганнарда гына мәхәббәт саклана. Араны зәргә эзләмә юлларын булса да башкалар алар мин булмамын мин булмаслар алар минем күк яратмас üzülгән аралар яңадан ялганмас üzülгән аралар яңадан ялганмас Марат, менә сез әйтеп үттегез бит инде, ихлас төркемен искә алдыгыз, әйме? Шушы ихлас төркеме буенча да беренче сорау әзерләгән идем. Ихлас төркеме, яңгышмасам, 2000 елларда бик популяр булды. Әйе, шул вакытта чыккан төркем инде ул. Әйе, менә шушы популярлыктан соң, сез таркалганнан соң, төркем буларак таркалганнан соң, һәр берегез бит үз юлын башлап җибәрдегез. Шушы үз юлыгызны башлап җибәргәннән соң, сезнең профессиональ тормышыгыз ничек дәвам итте? Ничек менә яңадан җырладыгыз? Сез менә мәсәлән минем өчен сез югалып тордыгыз кебек, мин үзем сезне күрми тордым һәр хәлдә. Ну анда менә 2000 елларда безнең теге без инде шундый халыкчан җырлар белән элек күргәнегез булгандыр инде. Җырлар яздырып, дубаялар шундый радиоларга бирдек башта. И шуны нык итеп популярлашып китте инде ул. Без инде Уфада унар концерт бирәдек, билетлар ала алмыйлар, халыклар инде билетлар юк. Билет бирегезләр, шундый заманлар булды. Ну шуннан соң инде безнең ничектер инде теге үз анда бит бала чагарагы һәр кемнең ничектер үзенең төркеме белән эшлисе килгәндер инде без инде һәр беребез Әнвәр үзенә, Гүзәл үзенә, мин үземә шулай эшләп киттек инде. Ну баштан ничектер теге эшне башлаганда гел җиңел булмый бит инде ул. Тегесе кирәк, монысы кирәк. Музыкантлар, җырлар кирәк. Иң мөһиме бит инде җырлардан тора. Менә шушы җырлар хуплап, әкрен генә инде мин уже үземнең концертларны ясый башладым. Анда ничә 35 яшьлек юбилейны үткәрдем. Бик шундый зур состав җыеп, әкрен китте инде. Эшләргә тырышып
башлап җибәрдек инде. Димәк, шушы арада Марат Шайбаков бер вакытта сәхнәдән төшеп югалып тормаган. Югалмадым мин. Аңлашылды. Эшләүне дәвам иттем. Ну, может, бәлки ул вакытта бит әле Инстаграмда бер нәрсә дә юк бит инде. Шуңа теге югалыблак карап Кебек булгандыр. кебек булгандыр бәлки. Булай бер вакытта да Аллага шөкер сәхнәне ташлаган юк. Марат, без бит инде әйтеп үттек, бүгенге көндә сез чынлап та менә урысча әйтсәк востребованный, популяр җырчы. Әйтегез әле, Марат, менә күз алдына китерик шундый хәлне. Марат Шайбаков бер көнне популярлыгын югалтты ди. Нәрсә белән шөгыльләнәчәк ул кеше бу очракта? Ну, менә хәзер теге пандемия вакытында күп уйлар килә. Әле бер концерт куеп булмый, кайчан куеп бул нәрсә эшләр, шунда уйлар күп килә. Әллә Себергә эшкә китәргә микән? Бик күп дусларым бар Себердә. Әйбәт кенә должность бертлеге әйтеп чакыралар. Кил, поддержим любой вакыт диләр. Шуңа күрә төрле уйлар керә. Башкача да әйткәндә, ул бит әле семьяны да карыйсы бар. Эш кирәк. Булай да концертлар булай кем теге булай булмый торса, тоже бит инде. Шуңа күрә Алла бирсә инде теге сол сәламәт булса эшен табырбыз. Мин инде үземнең профессиям баянист, җырчы бит инде. Любой эшкә кулымнан килә. Аллага шөкер, агач малатык тота беләм, авыл малаемын. Әле инде мин теге өйне Европаганкалар какканда инде минең теге туалетны кафель салганда үзбәк дус килгән, ул минең видимо карап торган инде, ничек эшләнгәнне. Әле партнерлык кылам ди. Ай, нейди, эш бар сиңа эшлисең. Сен бит белә ул минең артист икәнне, бик әйбәт дус инде ул. Сен бит заслуженный артист, пока сезгә концертлар юк ди, бер эш бар, әйдә бер бунчага ди, Европаганка кагасы бар, эшлисеңме ди. Шуңа бик уста эшлисең дип диткәч, инде шуңа күрә аптыраган юк, любой эшне тотабыз да эшлибез. Шәп, ир егеткә 70 төрле һөнәр дә хас аз булмас диләрме соң татар халкында. Шуннан Марат, сез әйтеп үттегез инде менә Казанда теге бер җырыгыз аша белделәр дисез бит инде, әйме? Казан юллары менә аңлавымча берничә ел элек сезгә ачылган, шуның турында да сөйләп үтсәгезче. Ну, менә шушы җырымны инде TMTV ниләренә биргәч, ачылып киткәч, мин инде үземнең бер дә сольный концертны Казан ягында куйганым юк, мин инде шуннан инде менә 2 тапкыр мин үземнең сольный концертымны эшләдем. Чаллыдагы куйган бар минем. Татарстан белән гастрольләргә дә бик йөргәнем юк. Менә шушыннан соң инде мин гастрольләрне эшләдем. Бик үк теге алай уңышлы булмаса да, ну, мотор итеп мин йөреп чыктым. 2 ел мин йөрдем концертлар белән Татарстанда. 2 ел Казанда куйдым, анда инде мотор тулы заллар белән куйдым, Аллага шөкер. Менә инде хәзер пандемиядан соң Алла бирсә тагы мотор итеп эшләнгән концертларны эшләп чыгарга идем. Амин, амин, шулай тормышка ашсын теләкләрегез. Тормышка ашсын, я. Бигрәк тә инде ул беренче елларын бәлки авырда булгандыр. Казан тамашачысын сез әйтәсез. Ул бит өйрәнмәгән. Ничек кабул итәрләр икән? Менә шундыйрак теге барыбер волноваться итәсең бит инде ул без бит инде Уфа, Челябинск, Свердловский, Сибирь якларын, Төмен якларында, ну Казанда теге бер дә анда үземнең сольный концертларны куймагач, шектер нык дулкынландырды инде башта кабул итәрләр микән, ничек итәрләр икән. И шуннан Аллага шөкер, теге мин үзем җырлыйм, итальяннар белән шул хатлы халыкның әйбәт отзыв килде. Шул хатлы матур кабул иттеләр, залларга төшеп бергәләп җырлашып, искитмәле тамашачы икәнен аңладым инде. Анда Казанда да. Безнең Уфаның тамашачысы уш китмәле инде. Анда бер яратсалар, ничектер нык яраталар. Тоже шулай. Шәп. Марат, алайса менә шушы тальян, гармон сүзләре чыккач тагын бер соравын бирим әле. Сез гармонда уйнарга кайчан өйрәндегез һәм ничегрәк килеп чыкты бу хәл? Мин инде бәлки чактан гармонга кызыгып үскән малаймын. Минем инәемнең әтисе бик оста уйнаган инде. Халик Картатай бик яхшы тальянист булган. Элек бит уйнарга ярамаган. Ничектер таңда ул тальян уйнап кайтып килгәндә, аның әтисе булган инде Салих карт. Бишкә бергән инде тальянны. Шундай хузу карт булган. Шул уйнарга ярамаган диләр бит элегрәк. Дин буенча. Шушылардан күчкәндер инде мин бәлки чактан китаплар уйнап, менә ничә яшьтә китап уйнап, шуна немнәр бәлки гармон уйнап, моша китеп мин шулай гармонда өйрәнеп, аннан инде баянга өйрәнеп, шулай
мен енді баян өзім оқуында да баянға кірдім, бүтін мына концертқа барадыр, баянистілер, мына Халид Ай Фатиховлар өнеға шоққатып тұрадыр, енді концерт ауылдарға келедір ебет енді. Бек кірітмелер ебізді концертқа кірге ярамай мектеп балаларына. Директордан барып, хот алып, мен қорарға керек, көрге керек. Профессионал рәвіште өсіріші. Мен үйренерге керек деп, мені кіртелер е. Мен қорап, шақ қатып, мен енді түлкі баяншыға ғана қорап тұрадыр. Қашында нық ғашық кіші еді менде. Мен мектеп, менің енді мен сөйлеп өткенім бар енді обзайым, мына жыл Оренбург шәһәрінде мәрхум болды енді ол. Алар енді қайтып, мына шылай қонаққа қайтып, гармонда мен сен баян салам, баян салып, шу баянда үйреніп, мектепте енді теге. Дәріс бітеді, мен үйге шабам енді, үнеу да жоқ. Малайлар үнеп қора, мен үйге жүгірем, шешеніп та тұрмай, баянбық, өнерға тырышам, басау яқларын шына үйрендім, шылай өзім үйрендім, лично бір кімді үйретмедім. Сіз демек, бек қызық бет бұл. Өзіңіз үйреніп, ярап. Өзім. Әтейгіз ойнай ма? Жоқ, ойнамады. Демек, бұл қортетейден келгенінде бұл? Шулайдар, менің енді інекеш ойнаймын, бір інекешім ойнай, опам менің ойнай. Обай, обай қазір бітмей енді, ойнаған әлек. Біз енді мына шулай дүрте біз алды балабыз. Мен екі опам бар, обайым бар, менен соң екі інекешім бар. Түпшік інекеші біз тоже мен оқыған жерде оқыды. Нолға бүгінгі күнде енді Сібірде ішлеп жүрей. Бек тоже яқшы баян есі. Міне әлі неше елғына менің мына бір достым Сібірде нешектен туған күнде жерлап тұрғанда енді шуды баян нейрегін біт оламарақ мен сеңе дейм барад досты енді мен сен баян нетеме алып берем шуды бекере баяның нашар дейінді менге язарсың менде баян керек мен ана алармын дейінді мен теге ол кетті мен язмайм шунан енді ол менге звонит дейді яз енді мен бит білмейм нәрсе керек екен, менде баян керек. Шунан ана шушы менге әлі концерттарда ойнаған баяным бар. Мен ақ баян Фантини итальянский шушы баянны менге алып айтып бүләк етті. Субханалла. Мына шушында инструменттар жағынан мен шундай везучиймін. Менің итальяным, мына итальянны бір дос білемін. Бүтін инструменттар бүләк етелер. Ешіттіңіз ме қадірлі тамашашылар? Мына шундай везучий кіші, Аллаға шүкір. Сіздің іші еңше бүләк бұл музыкал инструмент демек? Мен ол ақ баянны ашып жіберге, жылап жібер яздым. Көңілдер тұрып кетті, не шундай яқшы баян, шундай достарым бар, Аллаға шүкір. Аллаға шүкір. Марат, туған яғызға да қағылып өтегенде әтей әнелеріңізні, қарт әтейлеріңізні еске алғаш? Сіз Асқан районның ненде олды? Өзім туған яғым Асқан районы, Башқұртстанның бек матур түйеклерінің бірісі Асқан районы бек яратам. Өзімнің туған яғым тұрында жырларда ижад еттім. Мен туған жерім Асқаным, туған ауылым Билгешім. Билгеш деген білікеген бек матур ауылда туып өскенмін мен. Шушында мектепте оқып, аннан енді бізде енді 8 класс мектеп, аннан 2 классыны мен Күрші ауылда Қошқа мектебінде тамамлап, мен шулай өсіп Стәлтамақ шаһарына оқырға келген малаймын деп етсем де бұлай енді. Туған яғыма келгенде енді бүгінгі күнде қызғанышқа қарсы енді әтияни вафат болдылар. Башта үйіміз бекленді, енді әлі опалар қайтыштыра енді. Фердания апамды Азат Дизней, алар енді мына ауылда, алар как бы жейкені қайталар, қышкіне келді, шулай. Бар үйге туған жаққа тортап етінді оланы беклі тұтасы келмейін біріншіктен. Аллаға шүкір әрі бүгінгі күнге қатты үйіміз ашық, қайтып берейбіз. Демек, қайтып бір шынайық шей ішірлік орныңыз бар, Аллаға шүкір. Нық торта, çünkü деген әне өліп кеткештен жына үйіне беклеп шығып кеткенде енді бектігі туған yurt түшке кірі, күнде түшке кірі, yurt сағынам екен мен етем. Шуңа көре енді туған, әр бір кішінің туған яғы өзіне бек ғазиз, туып өскен жерлер, болашақтар еске түсер. Аллаға шүкір қойдып жүреге тұрышам. Жайым болғанда енді ауылда мына сабан тойлар да ясайдыр енді. Шундай концертлар, шундай зор артистлар білен қайтып, ауыл тамашасын сүйіндіріп, шундай сабан тойлар ішлеп, дискотекалар ішлеп, ішлейдір егенді. Ярар, олда да болсын? Болсын, Алла берсе, мына шушы дүниелары зәйбетленіп, өзіңе әрәқат бетінде, өзіңе ауылдашларың, райондашларың яғына қайтып, менге енді өзімнің көңіліме шундай ләззет алып, шундай достарым бар, артистлар, балар енді бірін енді
Акчада сорамыйлар мен инде аларның теге сөйләшеп алар белән, алар чакырса мин барып, менә шулай итеп концертлар ясап, шул дикле күпме кеше килә анда, бөтен район, әллә кайлардан килделәр анда. И үзеңә шундай күңелгә нык рәхәт инде. Илһамлану чыганагы бит инде. Туган ягыңа кайтып, бер халыкны дәртләндереп җибәргәч. Ярар. Халык турында сөйләшкәч инде, гомумән менә шушы илһам һәм күңел халәте турында сөйләшкәч, тагын бер соравым бар. Халык җырлары турында сөйләшәсем килә. Марат, сез халык җырларына ничек карыйсыз? Татар халык җырларына. Мин инде минең үземнең концертның программасында ел сайын шундай бүлек бар. Халык җырларыннан торган бер бүлегем бар. Шундай халык костюмнар, халыкчан костюмнар минең инде бик якын дустым менә Алифаем компаниясе Уфада, алар милли киемнәр тегәләр. Ул миңа инде Мидхәт абыйга яңа зур рәхмәт итәсе килә. Ничәмә еллар мине киендерә шундай милли менә шундай костюмнар тегеп, халык җырларыннан торган бер бүлек эшлим мин елда эшләргә тырышам. Элекке җырларны яңартып, иске җырларны яңартып, баянга җырлап, тальян белән халык көйләрен уйнап, шуна аның арасында инде бию көйләр уйнап, халыкны биетеп, ул менә шушы бүлек миңа шул хәтле күңелемә якын, шул хәтле рәхәт, шуна шушы халыкта җырлашып утыра. Җырлаша, шуна бии башлыйлар, менә шул уж килеп ала инде шушы бүлектә инде. Шуңа күрә мин халык җырларын бик яратам, менә излим. Элекке җырларны чукып чыгарып, теге бронгырак, менә кеше ишетмәгән җырлар шундыйларны эшләп, яңартып, аранжировкалар эшләп, теге заманлаштырып җырларга тырышам, шундый халык җырларын. Минем тамашачыларым да, олы апалар да килә, әбиләр дә килә. Төрле тамашачы бар, миңа инде әйтмәйм, теге миңа битеп яшьләр, яшь кенә тамашачылар килә дип. Шуңа күрә инде минең үземнең тамашачым. Шундый үземнең яшьтәгеләр дә бар, яшьләр дә бар, шундый тамашачы йөри минең концертларга. Әллә нәрсә булды, җанга сагыш тулды, сөю чәчәкләрем сулдылар. Кышның ак карлары каплап араларны, җанга хәсрәт булып кундылар. Яшәрмен ялынмам, иңеңә сарылмам, яшәрмен яңадан янарымын. Яшәрмен синсездә, дингләмә тиңсезгә, яшәрмен үз юлым табармын. Оныт диюләрең, янып киюләрем, калса да бит ерак үткәнедә. Күрсәм ятлар белән, иштәм янам көем, күңелкәем һаман үртәлә. Яшәрмен ялынмам, иңеңә сарылмам, яшәрмен яңадан янарымын. Яшәрмен синсездә, дингләмә тиңсезгә, яшәрмен үз юлым табармын. Яшәрмен ялынмам, иңеңә сарылмам, яшәрмен яңадан янарымын. Яшәрмен синсездә, дингләмә тиңсезгә, яшәрмен үз юлым табармын. Яши алмас дидең, үзең миннән көлдең, тормыш дәвам итә күрәмсең. Давылда сыналмас, җилләрдә тын алмас, йөрәк барын миндә беләсең. Яшәрмен ялынмам, иңеңә сарылмам, яшәрмен яңадан янарымын. Яшәрмен синсездә, дингләмә тиңсезгә, яшәрмен үз юлым табармын. Яшәрмен ялынмам, иңеңә сарылмам, яшәрмен яңадан янармын. Яшәрмен синсездә, дингләмә тиңсезгә,
Yaşarman öz yolum tabarman. Yaşarman sensizde dinlemedin sizge. Yaşarman öz yolum tabarman. Yaşarman öz yolum tabarman. Хәзер Марат менә сез әйтеп үттегез, хал тамашачыгыз турында беренче сүз әйттегез. Төрле яшьтәге кешеләр йөри дидегез, зур апалар, абыйлар да йөри инде. Ничек аңлатасыз? Ни өчен сезнең концертларга, чынлап та Уфада булсынмы, районнарда булсынмы, халык сезнең концертларга яратып йөри? Моның бер сәбәбе бардыр. Ничек уйлыйсыз үзегез? Барып аңлатасыздыр бит инде үзегезгә. Ни өчен Марат Шайбаковның концертына кешеләр килергә ашкынып тора? Bütün нәрсә взаимосвязан бит. Жерда, костюмнарда, үзеңне тотуда, ничектер үзеңнеңдәге сөйкемле сөягеңдә булырга диеше. Элегендә без менә Ризван абыйлар белән эшләгән, Нәфисә апалар, Хаким булар, мәрхүм гәйм белән. Ул Нәфисә апа әйтәдер инде, менә синең ди Марат диеш. Шундый ниндидер сөйкемле сөягең бар дип. Ул bütün нәрсәдәге шуңардан киләдер инде ул. Җырлардан, үзеңнән Үзең ничек тотасың? Шуңа бүтән нәрсә взаимосвязан, русча әйткәндә, халыкка ошыйдыр инде, шуңа ошамаса килмәй бит инде. Менә без интервьюга кадәр Марат сезнең белән сөйләшеп үттек бит инде гадилек турында һәм үз-үзең булу турында. Бәлки шул сез үз-үзегездер тормышта да, сәхнәдә дә бәлки шуның белән бәйледер. Бәлки шулайдыр. Бер вакытта да теге мин дип танучып, мин булай дип, мин бер вакытта да андый кеше түгелмен, мин простой олмалаймын, ничек бармын, шулаймын мин. Интернет челтәрләрендә дә миңа язалар күп. Мин барысына да ответ бирергә тырышам. Халыкта инде менә рәхмәт, вакыт табып безгә җавап биргәнегез өчен дип һәрбер кешегә мин ответ табып, һәрбер кеше белән аралашып сөйләшергә тырышам. Теге мин дип андый нәрсә юк инде миндә. Ничек әйтергә, теге күктә очып йөрергә ярамый. Җирдән атлап йөрүне күп атлап күрәсез. йөрергә кирәк, Марат, белүемчә, сез үзегез дә иҗат итәсез җырлар, шулай? Итәм, Сөйләгез әле, сез көйін генә язасызмы, сүзләрен дә язасызмы? Үзегез җырлыйсызмы, кешегә бирәсезме? Көйін генә язам мен, сүзләрен түгел, көйін. Минең инде иҗат итәм дип, ул хатлы мактаны белән ди, көне-төне иҗат итәм дип әйтә алмыйм. Менә мин әле азакка язган җырым, миңа инде менә Шишмә районыннан бер апа, Алида апа сүзләр язган инде, Альберт Разметов миңа шул сүзләрне китереп бирде дә инде. Анда теге мондайрак сүзләр, әтисез үсә балалар, әтиләре булса да дигән сүзләр, шуңа мин көй яздым. Бик күп отзывлар килде ул җырга. Үзегез җырладыгызмы? Үзебез җырлыйм аны, Инде миңа бик күп язалар, ир кешеләр язалар менә шушы җырдан соң елап йөрим. Чөнки минең менә тормыш иптәшем белән малаем икенче урында, мин икенче якта дигән шул бик күп кешенең теге чиктер йөрәгенә барып тиде бу җыр. Менә иң азакка шушы җырны язган идем. Элегрәк менә ихлас вакытында язган җырлар бар инде. Гүзәл Әхмәтова берничә җырны җырлады. Ошо әкрен генә настроение булганда, русча әйткәндә инде. Илһам килгәндә җырлар туып китә инде. Әгүлә көндә утырып теге алай яза алмыйм җырлар. Мәҗбүри рәвештә менә син бүген ике җыр язып бирергә тиешсең дигән сүз юк инде. Бу өчен илһам белән тоже менә аны җыр язганда аның бит әле менә шунда биткән 7 нота аның бит әле җырлар күп. Кабатланмау кирәк бит әле. Кешенекенә ошап китсә, ничектер алай ярамый бит инде кешенекен алып теге моннан бар бит инде теге менә миңа күп җырлар җибәрәләр. Теге хәвәскәр композитор менә җырны җырлагыз әле. Моннан бер ярты куплеты, моннан алынып кына.
та кеткен яшы гомер, әй җилкенә һаман күңел. Әллә сиңа шулай кулай, нигә ашыгасың балай? Тукта, ашыкма син, тукта, вакыт сабыр ит. Бик теләсәң үзеңә белән, хәсрәт кайгым алып кит. Тукта, ашыкма син, тукта, вакыт сабыр ит. Бик теләсәң үзеңә белән, хәсрәт кайгым алып кит. Яшилкенчәк түгел күктән, битебездән еллар үткән. Ник син шулай ашыгасың, бар сиңа да бераз үткән. Тукта, ашыкма син, тукта, вакыт сабыр ит. Бик теләсәң үзеңә белән, хәсрәт кайгым алып кит. Күңелләрдә булгач сафлык, тормыш кучакларына яктык. Рәхәтләнеп яшәр өчен, җай чыгарып тор сине вакыт. Тукта, ашыкма син, тукта, вакыт сабыр ит. Ник теләсәң үзеңә белән, хәсрәт кайгым алып кит. Тукта, ашыкма син, тукта, вакыт сабыр ит. Бик теләсәң үзеңә белән, хәсрәт кайгым алып кит. Тукта, ашыкма син, тукта, вакыт сабыр ит. Бик теләсәң үзеңә белән, хәсрәт кайгым алып кит. Бик теләсәң үзеңә белән, хәсрәт кайгым алып кит. Хәсрәт кайгым алып кит. Тапшыруыбызда ахырына якынлаша, минем сезгә тагын бер генә соравым калды. Ничек уйлыйсыз? Гомумән татар эстрадасының 10-15 елдан соң, 20 елдан соң ничек булыр икән тормышы? Киләчәге булыр микән? Ничек уйлыйсыз? Белмим, әйтә алмыйм, конечно. Ну, киләчәге булсын иде. Ну, белмим, 15-20 елдан. Менә безнең балалар хәзер, аларның балаларының балалары ничек булыр, даже әйтеп тә булмай. Теге хәзер бит яшьләр икенчерәк җырлар тыңлый. Икенче көй совсем, теге мондай халыкчан җырлар андый вообще юк бит инде менә мин. Минем улым менә әле шунда әйткәндә, малаем, кызым, алар тыңлыйлар татар җырларын, татарча җырларын тыңлыйлар. Ну менә аларның балаларының балалары тыңларлармы юк, белмим. Әйтә алмыйм бердә. Бөтен нәрсә воспитаниедан килә бит инде. Шушы бетмәсен иде инде татар башкорт иҗадының киләчәге булсын иде. Әле хәтле Аллага шөкер килә. Без менә яшьләр бик матур җырлар иҗат итәләр, үз күреп торасыз. Шуңа күрә бер вакытта да көйләребез, моңнарыбыз бетмәсен иде. Тамашачыларыбыз тугры калсын иде. Шундый теләкләрдә каласым килә минем. Инде алайсам, Җырларыбыз, моңнарыбыз гүрләп балкып торсын иде. Амин, шулай булсын. Инде тамашачыларга әйтер сүзегез дә бәлки булыр. Барыгызны да инде менә сәламәтлек телисем килә бу инде. Бүгенге көнне чынлап әйткәндә бик актуаль тема. Шуңа сәламәт булыйк, бергә булыйк. Барсы да әйбәт булыр, Алла бирсә. Бөтен шушы алама шәрләр узып китсен.
bitliklerini salып, maskalarını salып, motor edip, rәхәтләнеп, аралашып, кунакларга йөришеп яшәргә язсын. Исән сау булыйк. Амин, шулай булсын. Кадерле тамашачылар, бүгенге кунагыбыз Башкортстанның атказанган артисты, популяр җырчы Марат Шайбаков булды. Тапшыруыбыз күңелегезгә якын килгәндер дип ышанасым килә. Инде чынлап та исән сау булыйк. Киләсе очрашканнарга кадәр сау булыгыз.